Ekranlar yanına yakınrak İliş avılında matur gümür kişirüşü hürmetli юбилярыбыз Feniye Züfer kızı Basırovаны şakırabız. Sizni İliş kooperativinin buhalteri bölegi kızları kıtlay. Mine nerseler yazalar alar. Bizning hizmet kollektivinde tügelligi, talapchanligi, tıynaklығы hem iskitkiş güzel yılmayı bilen ayrılıp turgan baş buhalter vazifasını başkarışı, hürmetli hizmetteşimiz Feniye Züfer kızı Basırova matur юбилейін bilgili. Hem biz anı yemli kış mizgili alıp kelgen көркем гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән кайнар тәбрик итәбез. Фәния Зөфәр кызы ямьле табигатьле югары Ширеккүл авылында 1960 елның 13 гыйнварында дөньяга килә. Түбән Ширеккүл арытаба югары яркәйдәге беренче урта мәктәбен тәмамлагач, белемен Кушнарин авыл хуҗалыгы техникумында дәвам итә. Қолына бухгалтер һөнәре буенча диплом алгач, яшь белгеч хезмәт юлын Искра хуҗалыгының механизация бүлегендә бухгалтер булып башлый. Биредә 1981 елдан алып 1990 елның февраль аена кадәр эшли. Ә инде 1991 елның 7 февральнән башлап бүгенге көнгә кадәр İliş kooperativында баш бухгалтер вазифасын башкара. Үз эшен яратып, бар нечкәлекләрен белеп, зур җаваплылык, фидакарлык белән үти ул. Фәния Зөфәр кызы бар якыпта үрнәк алырлык, барыбызга да өлге булырлык остаз. Күркәм кешелеклек сыйфатлары да сыкланырлык аның. Ярдәмчел, изгелекле, киң күңелле, тормыш сынауларына бирешми торган көчле рухлы наклы кеше. Тормыш буенчамы, эштәме, бар төр туган мәсьәләләрне аның акыллы киңәшләре белән хәл итеп була. Эшләгән коллективыбызда гына түгел, авылдашлар, хезмәттәшләр арасында да зур хөрмәт, ихтирам яулаган кеше ул. Шәхси тормышында да бик бәхетле хатын, үрнәкле әни, ягымлы нәнәй, картый ул. Тормыш иптәше Басыров Рәшид Фәрит улы белән бер кыз, бер ул тәрбияләп үстереп, икесендә югары уку йортларында укытып, икесенә дә зур туйлар ясап, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүген балалар дип, кызлары Лүзия, уллары Илшат, кияүләре Денис, киленнәре Алина, оныклары Данил, Амилия, Риана, Эмир өчен җан атып яшиләр. Хөрмәтле Фәния Зуфаровна, тәбриклибез сезне юбилейгыз белән. Сезгә шушы бәйрәмегездә теләкләрнең иң изгесен, иң сафын юллыйбыз. Җаныгыздагы йолдызлар балкышын сүндермичә, күңелегездәге яшәүнең алкышын киметмичә, сәламәтлек дарьясында кыйынып, тормыш иптәшегез Рәшид Фәрит улы белән тигезлектә, бәрәкәттә, җан һәм күңел тынычлыгында, балаларыгызның шатлыкларын уртаклашып, кадер хөрмәтләрен күреп, оныкларыгызның уңышларына сөйнеп, тапкан малыгызның, көткән дөньягызның игелеген күреп, озак еллар бәхетле гомер кичерүегезне телибез. Хатын-кыз сез, бу дөньяның йөзек кашы, бәһа җитмәс иң кыйммәтле асыл ташы. Горур да сез, тау кыядай буй җитмәслек, гүзәл дә сез, бер гөлгә дә тиңләшмәслек. Иң изге теләкләр белән Рая Рәзилә Айсылу. Хөрмәтле Фәния Зөфәр кызы, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Хезмәттәшләрегезнең шушы хатта юлаган бар теләкләре дә кабул булсын. Киләчәктә сезне тагын да зуррак юбилейлар көтеп торсын. Сәламәтлек, бетмәс-төкәнмәс шатлыклар сезгә. Хат авторлары сезгә бүләккә сөйләгән иң матур җырларның берсе бүген тик сезнең өчен яңгырый.
Ташланма туган көнеңдә